Махсус хәрби операция зонасына кеткәнче Альберт авылда төрле эштә эшләгән. Хәрби хезмәтен ул Мәскәү өлкәсендәге эчке гаскәрләрдә үткән. Инженер-сапер егетебез хәрби гаскәрләрдә санитар инструктор булган. Мобилизация башлангач та кулына повестка тапшырганнар. Кич бирделәр, иртән алып та киттеләр дип сөйләде Альберт. Кыска вакытлы ялда да ул сугышчан дусларын сагынуын әйтте. 21 көнне повестка алдым да, инде югап килеп бирделәр дә, 22 көнне иртән üstüne çıkıp üstünden уже alıp gittiler Kozan'a. Kozan'da indi. Почти 2 ay oldu indi Expo'da. Anda тоже doktorusuna ürettiler. Tezirek bitsin iyi mütlenemiz indi. Hazır 2 yıl bula bitindi. Elinde bizden başka yigitlerden koyberler, simyalılar var, balaları var, karıp koyup yigitlerin balaları уже үсеп беттилер. Махсус хәрби операция зонасында Альберт яралы егетләргә медицина хезмәте күрсәтә, системалар куя, кирәкле уколлар ясый. Яралы үлгән солдатларны яу кырыннан алып чыгу да аның өстендә. Яралылар инде ширлеләр була, кайтырлы чаклар була. Анда бөтенесе яралыгына түгел, анда бит кемнең теше авырта, кемнең эче авырта дигәндәй, аларны да парга кирәк. Система куярга анда баргаштан анда өйрәттеләр. Әзрәк. Бездән дә баргаштан братна, ну, шу санчасть атала инде шунда. Алып барып, әзрәк өйрәткәләгәннәр инде. Шулай. Ну, уколлар булай да куя инде, электән уже. Ораларында иң өлкәне булганга сугышчан дуслары аңа Бабай дигән позывной биргән. Юлга Альберттың 4нче мәртәбә кайтуы. Беренче тапкыр ул әтисен җирләргә кайткан. Якын кешесенең йөрәге улының махсус хәрби операция зонасына озатылуына түзмәгән диде әнисе Нурзания апа. Аллаһка шөкер, әле пока кайтып тора бит. Онсына сөйнеп туя алмыйм. Онсына рәхмәт. Бердән бер улым хезмәт итә. Онсына рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бердән бер бертүгем, алтын бертүгем. Киткәндә авыр, кайтканда җиңел дигән кеше. Күңелендә ниләр булганын үзе генә беләдер. Альберт Рамазанов үзеннән бигрәк махсус хәрби операциядагы дуслары, аларның гаиләләре өчен борчыла. Балаларны хәрәтигә, үзләренә үстерергә, якыннары янына исән-сау әйләнеп кайтырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.